Татарстандагы айрылышуларның 53% хатын-кызлар теләге белән икән. Ягъни кияүгә чыкканда үлеп гашык булган егеткә хатынның соңрак хисләре суына. Сәбәпләр төрле: хыянат, эчкечелек, акча җитмәү, ялкаулык һәм башкалар. Кызганыч, ләкин гаилә төзегәндә дә, ныклап ышанган кешедә дә ялгышырга мөмкин. Әмма ниләр генә булмасын, тормыш дәвам итә. Һәм гомер сукмагындагы бу ялгышлар тормышны тагы да яхшырак аңларга ярдәм итә. Без бит хәзер бик тиз ритм белән яшибез. Барысы да без теләгәнчә бик тиз генә кирәк, шулай ук бик җиңел генә кулга керсен. Яшерен батырын түгел, гомумән без үзебез үк хатын-кызларда еш кына сабырсызлык күрсәтәбез. Ә белгечләр фикеренчә, хәзерге вакыттагы айрылышуларның төп сәбәпчесе әнә шул сабырлык җитмәү икән. Бүгенге көндә сабыр булырга кирәкме соң? Бәлки тимерне кызуында сугып калыргадыр. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, эфирда кара каршы тапшыруы. Һәм без бүген нәкъ менә бу сорауларга ачыклык кертергә тырышырбыз. Бүгенге тапшыруыбызның сюжетында төп герой Сабыр Сойма. Ул гомере буе сабыр булып яшәгән, гаиләсен саклап калган. Аның язмышы хакында китап язырлык. Хәер, нигә бу хакта сүзне озынайтып сөйләп торырга? Әйдәгез, бергәләшеп сюжетны карыйк. Сойма белән Вәгиз абый өйләнешкәндә аларның икесенә дә 25 яшь була. Дөресрәге, кап-кара кашлы, күзләре ычкынланып торган чибәр кызны егет урлап кайта. Башта кияү буласы кеше өенә килеп җиткәч, шундагы рәшәткәләрне ватып, кычкырып маташса да, Сойма Вәгизгә чыгарга ризалаша. Әллә язмышы, әллә инде гашык була. Гөрләтеп туй ясыялар. Яшь парлар матур гына яши башлый. Тыныч кына тора башладык, бер вакыт артистка эшли башлады бу. Кемдер чыраганда миңа бажай дип менәсә дип әйткән инде миңа. Шуннан бу нинди бажай булым дип бу йөргән кызы белән теге җегет тә йөргән булса кирәк. Шуннан бу теге кизәне бу килә башлаган миңа бажай дип. Моның кулында шул артисттан тимер тотып кайта торган вакыт булган, тегенгә менеп төшкән инде ачудан. Бу кызу ичендә, кызу булгач. Менеп төшкәндә шуның өчен 5 ел утырды. Ир төрмәдән кайткач, тигез тормыш дәвам итә. Гаиләдә беренче кыз бала туа. Инде бар да әйбәт дип кенә сөенеп торганда, Вәгиз тагын кулга эләгә. Кызу канлы ир милиция хезмәткәрләре белән якалашкан. Бик гадләндем, бик авыр булды. Тегүдә шам вакыты я. Үземне тутырам, кешедән катышым. Ну кайткан җылыйдырым. Мин әйтәм, и Ходаем, әле бардым, ич мин әйтәм. Андый вакытта булдырсын әйтергә кирәк. Әллә егет каргышым икән әйтәм. Ул егет тә үлде, мирҗәмдә тәгать дигән егет белән йөрдем мин. Хайран йөрдем 4 ел, 3 ел. Әйтәм, шу егет каргышы булдым икән, әйтәм, ник бардым дигән вакыт булды. Вәгиз абый кызу канлыгы аркасында төрмәдә берничә тапкыр утырып чыга. Сойма белән алар 42 ел бергә яши. Шуның 31 елын ир тимер рәшәткә артында уздыра. Эш кызларын үстерү, аларга югары белем бирү, йорт салып чыгу, барысы да шандыр гына Сойма өстенә төшә. Бер юлы шәр урында эшли хатын. Кеше сүзен тыңламадым мин. Эш белән минем нием бетте, кайгым да бетте инде. Эш кешене начарлатмый эшләргә кирәк адәмләр. Ну хәзер яшьләр ялкау. Телевизор, компьютер. Эшләп мин үлгән булар инде балаларга мин. Эшләп мин үлгән булар ише яшәп. Үлмәдем, Аллага шөкер. Эш кешене ныгыта, эш кешенең кайгы хәсрәтенә арындыр икән ул. Әмма дә авыр булды, менә бер кеше юк без ис алып чыкканда. Балалар берсенә 5 әнә налогы бисада, анда Михайловка бар, без шунда башка чыктык. Алар ничә бала бит чыктык башка. Бу хәзер китте. Өйләренә мәлләсе бар. Лапас та юк, мыйша да юк, өйдә юк. Ул кайтканча мыйша да булды, лапас та булды, өйдә булды. Ул вакытта җылаганнар, кая барырга белгән юк, акча юк, суда алдым. Гомере буе тормыш иген тарту җиңел булмагандыр бу хатынга. Иренә ачу килгән, бар дөньясын күрә алмаган чаклары да булгандыр. Ләкин гаҗәп, Сойма бер кемне дә гаепләми. Ире турында бер генә начар сүз дә әйтми. Бик каты яратам. Бер кешегә дә бирәсем килми. Ап китәгенә күрмәсенә хәзер бик әйбәт торабыз. Көнче мин аннары. Әмма көнче үзе дә көнче ул. Мәхәббәт саклады безне. Икарадагы мәхәббәт кеше булмаса, бу минем балаларым да, үзем дә юкка чыккан кешем. Бабаем да юкка чыккан кеше. Минем бабаем менә дигән. Балалар өчен үлеп тора, оныклар өчен үлеп тора. Әнә шу шешәгенә харап иткән. Сабыр Сойма картлыгын Вәгизе белән каршылый. Эш кызыннан туган оныкларын сөеп туя алмый ул. Өй эче шау-шешәктә утырган гөлләр белән тулган.
Алар хатынның сабырлыгы бәрабәренә бирелгән бәхетле картлык көнен бизи сыман. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге тапшыруыбыз сюжетындагы геройның без исемен дә үзгәртмәдек, йөзен дә яшермәдек. Хәер, Сайма Паул үз язмышын беркемнән дә яшерми. Күп очракта без кичкенә генә күңелсезлекләр килеп чыкканда да зарланып яшәсәк, ул нәни генә бер шатлыктан да тәм табып яши белә. Бер нәрсә шаккатыра. Гомер буе менә шушы хатынга төрмәдәге ирен көтеп яшәргә, сабыр булып яшәргә нәрсә ярдәм итте икән? Үзе ул мәхәббәт ди. Ләкин мин ни өчендер монда мәхәббәт кенә түгел, тагын бер нәрсә бардыр дип уйлыйм. Ә менә нәрсә? Һич кенә дә бу сорауга җавап таба алмыйм. Шуңа күрә бу сорауга җавап эзләү өчен мин студиядәге кунакларга мөрәҗәгать итәм. Сайма ханымның мисалында әйтергә кирәк. Сабыр төрбе сары алтын. Безнең менә татар ханымнарына, татар әбиләренә, татар кызларына булган менә шушы сыйфат Сайма ханымның бер генә шәхестә миңа калса барысы да тулган. Ә менә нәрсә ярдәм итә икән? Менә мин шул сорауга җавап эзләргә телим. Мәхәббәттән нәфрәткә бер адым диләр. Менә бу очракта 30 ел буе, 31 ел буе Алла сакласын, ирне көтеп утырга, тормышының авырлыкларын, кеше сүзе дә бар, мәшәкате дә бар, барсы бергә алып барырга бу бит мөмкин нәрсә түгел бер уйлаганда. Мин уйлыйм, монда һәрбер кешенең ихтияр көченнән тора миңа калса. Һәм аның нинди гаиләдә тәрбияләнүеннән, аның менә үзенә генә хас булган һәрбер кешенең эчендә ята бер ниндидер бер сыйфат. Бу Сайма ханымда булган шундый сыйфат. Әйе, ул мин аны яраттым ди, мәхәббәт дип аңлата. Әмма ләкин чыннан да монда көчлерәк ниндидер бер зур сыйфаты бар аның һәм бик көчле ханым дип әйтер идем мин бу Сайма ханымны. Мин каршы чыгам, шын мәгънәсендә. Беләсезме? Бу безнең халыкның гасырлар буе мискин булып яшәвеннән килеп чыккан. Кысылу, курку, яшәргә тырышу, гаиләне саклау, ул мәхәббәт турында уйламый. Мәхәббәт бөтенләй икенче артка планга кала. Нәҗибә ханым, әмма сез Сайма апа урында булсагыз, түзәр идегезме андый ирне? Алла сакласын, мин аның урынында калырга теләмәс идем. Ләкин бик мөмкин, тормыш шундый көтелмәгән хәлләр алдыбызга куя, качакта югалып та каласың, нинди карарга килергә дә белмисең. Ләкин халкыбызга хас сабырлык бу ханымны яшәтә. Шын ана сыйфаты, шын әбиләр булу, шын мәгънәсендә нәселне саклау, халыкны саклау, менә шушы зур мәгънәгә ия моның бу яшәве. Сайма апа үзе әтисе сугышка киткәндә, әтисе шунда һәлак булып кала. Ул 6 айлык булып корсакта кала, ана карнында кала. Үзе 3 бала таба. Менә бит шул дәрәҗәдә гаҗәпләнерлек әйбер, ире төрмәдән чыккан арада ул аңа өметләнеп тагын балага уза, 3 баланы таба. Менә бу хатын кызның нәрсә, ахмаклыгымы, бер катлылыгымы, киләчәкне уйламавымы? Бәлки киресенчә тугрылыгыдыр. Адәм баласында табигать дигән нәрсә дә бар бит әле. Хатын кыз бала тудырырга тиеш. Ул нәсел калдыручы. Ул аны зур мәгънәсендә шулай дип аңлый миңа калса. Менә бүген безнең яшьләребез Сайма ападан аермалы буларак бу сюжетны да без шуңа алдык. Үрнәк итеп, чынлап та түзеп тора торганнардан түгел әй бит. Еш кына менә үзебез дә мәсәлән ир белән ачуланышасың икән, әй тормыйм әле моның белән дип кенә җиңел генә уйлап куясың, аерылышам дип әйтәсең. Дөрес, бераз суынгачтан мондый фикерне кире кагасың, һич кенә дә ниндидер ызгышу аркасында ир белән аерылырга ярамый, ләкин аерылышучылары да бик күп. Тапшыру башында 50% хатын кыз аркасында дидем. Яшьләр ничек уйлый икән? Гаиләнең асылы ул сабырлык. Ират хатын кызны, хатын иратны сабыр итеп, түзеп, бер-берсенә булышып яшәргә тиеш. Алар бер-берсен яратканда гына, алар бер-берсенә булышканда гына, алар бер-берсен хөрмәт итеп яшәгәндә генә аларның киләчәге, бу гаиләнең киләчәге бар дип уйлыйм мин. Һәм киләчәге күренә. Сайма әби белән шулай сыкланып утырдым. Чын күңелдән, хәтта минем күземә яшьләр килде. Мин өчен мәхәббәттер дип саныйм. Мәхәббәт хисе яшәргә көч бирә ди. Икенче яктан аның бит менә ире җавапсыз дип саныйм мин. Чынлыкта да ул үзенең беренче чиратта гаиләсе турында уйларга тиеш, балалары, йөкле хатыны калган. Нигә ул үзен җәмгыять кануннары буенча яши алмый дигән сүз. Ирдә җаваплылык бөтенләй юк. Чыгып китеп ул иркендә, ул төрмәләрдә утырып, төрле формада, төрле холык белән, төрле шөгыль белән шөгыльләнеп, иркенләп үзенчә яши. Ә бит йорт
гаиләне тоту, балалар үстерү, ул бит күпме җаваплылык исти. Ул үзеннән бөтен җаваплылыкны өстеннән төшерә. Ул Мин бу фикер белән бик килешмәс идем. Менә Вәгиз абыйның үзен күреп сөйләшкән кеше буларак, мин аны оятсыз кешегә дә санамыйм. Аларның икесенең дә күзендә шул кадәр нур, ниндидер менә яктылык һәм Саимә апаның аңа булган мәхәббәтеннән күзләре янып тора. Начар кеше дә түгел бит ул үзе. Нәтиҗә Нәтиҗә яныш. Менә әби бабайлардан килгән әйбер бар. Әйе, аның ризыгы шулай катнашкан булган. Әйе, аның ризыгы шунда төрмәләрдә катнашкан булган дип әйтергә кирәк. Аны инде без монда гаеплибез, гаилә алдында җавапсызлык, я башка төрле. Без аңарга бик күп гаеп тә ташый алабыз. Әмма ләкин аңарга җиңел булдымы икән? Аны өмет яшәткән, аны Саимәсе яшәткән, исән имин кайткан. Бер генә тапкыр утырып кайтканнан соң кешенең инде язмышы билгеле. Аны әле бер сәбәп табып, әле икенче сәбәп табып, әмма ләкин менә күп вакыт якларга туры килә менә шундый яшьләрне, менә аның язмышы белән уйнамыйк. Аның язмышы, аның киләчәге, аны гаиләсе, әмма ләкин безнең җинаять органнары буны акламыйлар. Алар кисенчә бер утырган икән, утыр. Бәлки шушындай очракка эләккән булгандыр, Вәгиз абый. Аңарнары соң мин Саимә апа ягына кайтып калсам, Саимә апа менә чыннан да ирне ир иткәндә, юк иткәндә хатын-кыз. Менә лошында яхшы бер дигән иратларыбызны, менә хатын-кызлар юкка чыгарышалар. Әни өчен менә хатын-кызлар ир-атларны өстерәп барырга тиеш. Өстерәп бармыйлар. Җәмгыять бүгенге көндә безнең менә хәзерге илдәге реформалардан соң ир-атларның рольләре бик кимеде. Ни өчен кимеде? Чөнки бик күп ирләрбез 90-нчы елларда урамда калдылар. Ә хатын-кызлар безнең базарга барып, тиз генә үзләренә җай табып, гаиләләрен ашатырга, ризык табырга бер форма эзләп таптылар. Аны әзрәк акылга кертергә, тәртәгә җигәргә кирәк иратны. Ул тәртәдә булырга тиеш. Менә атларны бит тәртәгә бәйләп куялар. Менә иратларда җигәнсезлек хас. Менә аңа ныклы хатын-кыз кирәк. Менә ул бит әйтә, аны шешәгенә харап итте ди, ләкин бу очракта эшәргә яраткан ирне бик күп мисаллар бар. Хатын-кыз гына тәртәгә кертә алмый. Әгәр дә ул эшәргә тели икән, ул барбер эше. Менә Вәгиз абыйны да шушы эшүчелек харап иткән дип уйлыйбыз инде без бу очракта. Бу инде ир гомер иткәндә бернинди дә файдасы булмады инде бу ирнең. Һәм бәлки Саимә ханымдыр, бәлки аны бала тудыру өчен генә тоткандыр. Ничек инде файдасы булмасын? Монда хәзер файдалы, файдасыз да белә Саимә башласа. ханым аннан. Ул аны яратып яшәде, аның мәхәббәте бар, ул аны Йортын көтеп үзе яшәде. салды, мунчасын үзен салды. Аннарысын судалар алып, ул күпме акча түләде банкларга. Балаларын да үзе үстерде. Әйдәгез икенче яклап карыйк. Саимә ханым ирен ташлады ди, аерылдылар ди. Вәгиз абый шул вакытта юкка чыга. Ә инде Саимә апа ирсез яшәп, ул шушы Вәгиз абый кебек кешене, аңардан артыгын, кимен ул табыр. Әмма ләкин артыгын таба алган булыр иде микән? Менә безнең тапшыру башында Нәҗибә ханым әйтеп киткәне, Вәгиз абый турында, ул ятсыз ират дип. Мин бу фикер белән бөтенләй килешеп бетә алмыйм. Бәлки тормышның хаксызлыгы аркасында аның сабырлыгы бетеп, ул шушындай гамәлләргә баргандыр. Хатын-кызның сабырлыгы иксез-чиксезмени? Иратка да бит уйлана белү кирәк. Сабырлык дигән әйбер, ул бит кара каршы. Ират кешенең сабырлыгы чагыштырмача бөтен дөньяда дип әйтим микән? Бөтен иратларның да сабырлыгы ким хатын-кызлар белән Менә Вәгиз абый Саимә апа урынында булса, ул түзгән булыр идеме менә бундый хәлгә? Әйтә алмыйм ансын. Иратларның статусын күпме дәрәҗәгә күтәрә алабыз? Иратларны безнең кем тәрбияли? Безнең мәктәпләрдә булмасын, безнең югары уку йортларында булмас, хатын-кыз тәрбияли. Гаиләсендә дә күбрәк хатын-кызга төшә. Җавапчылык менә шу тәрбияше буенча. Хатын-кыз тәрбияләгән ир бала, ул һичшиксез мискенгә әйләнә. Атаның тәрбиясе иң беренче чиратта булырга тиеш ир балага. Ә хәзергә әйдәгез без һәр вакыттагыча өстәл янына ир егетебезне чакырыйк. Аның фикерләрен тыңлап үтик. Кунагыбыз нәрсә дип әйтер икән? Бүген безнең тапшыруыбызның кара каршы тапшыруының ир егете, асыл ир егетләребезнең берсе, ул Илфак Шихапов. Каршы алыгыз, дуслар.